Сәлам дуслар, тапшыруда бүген бары бер котлау хаты яңгырар. Әлеге сәламны без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең кабатланмас 65 яшьлек матур юбилеен якын дустыбыз Абдрәшитова Рәшидә Расимовна каршылый, дип язалар Бахтиев авылыннан якын дуслары Рәхилә Муртазовна, тормыш иптәше Хәнәфи Салимҗанович Кадырмятовлар, Сызрын шәһәреннән балалары Ринат һәм Лилия гаиләләре белән. Безнең якын дустыбыз 40 елдан артык район үзәк хастаханәсендә шәфкать туташы булып хезмәт итте. Ул эшендә хөрмәт ителгән кеше. Өендә уңган куллы хуҗабикә. Дуслары өчен ачык йөзле, киң күңелле, якын кеше була белә. Авыр чакта иң беренче киңәш бирүче түгел, ярдәм кулы сузучы дустыбыз ул безнең. Тормыш иптәше Фәһим Алимҗанович белән сыкланырлык ике кызларын Эльмира һәм Гүзәлияне тәрбияләп үстерделәр алар. Хәзер инде 3 уныклары Тимур, Лилия һәм Мария өчен җаннарын үзеп бирергә дә әзер булган әби, бабай үзләре. Ачык йөзле, эшкерсез һәм ягымлы, кешелекле һәм шәфкатьле дустыбыз Рәшидә Расимовнаны без генә түгел, бар райондашларыбыз чын ихластан олылыйлар һәм хөрмәт итәләр. Чөнки эшке дөньясынан чиста һәм матур, рухы бай булган дустыбызның тышкы кыяфәтеннән үк җылы яктылык бөркелеп тора. Без аның белән озак еллар бергә дус булып яшибез. Нинди йомышым төшсә дә аңа барам. Ул үзенә авырлык килсә дә, бүтәннәргә җан ярасы булырдай сүз әйтүдән тыелып кала. Игелекле гамәле, акыллы киңәше, дөрес юнәлеш бирүе белән ярдәмгә иң мохтаҗ булганнарга да канат куйгандай йыгынты ясый ала торган кеше. Безнең дустыбыз шикелле дуслар бик сирәк очрый торгандыр мөгаен. Ул дуслык хисенең мәгънәсен аңлап, аны кадерли белеп, без дусларына карата мәхәббәт һәм хөрмәт белән яши ала. Без дә аны иксез-чиксез хөрмәт итәбез һәм гел янәшәдә булып, йөрешеп, аралашып торуыбыз турында өметләнәбез. Хөрмәтле дустыбыз, күңелең киң булын икән, хисләрең ак чәчәкләр, күзләрең зәңгәр күкләр, гашык сиңа күңелләр. Исәнлек, саулык сорыйбыз Худайдан сиңа бу көн. Саулыктан Худай аермый, тормышың булсын бөтен. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Кадерле Рәшидә Расимовна, Бахтиев авылыннан дусларыгыз Рәхилә Муртазовна, тормыш иптәше Хәнәфи Салимҗанович Кадырмятовлар, Сызрын шәһәреннән балалары Ринат һәм Лилия гаиләләре белән сезгә дип бик матур җыр бүләккә сайладылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Матур булып, таңдарата иретәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Катырсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә
Шуның белән күрешү азагына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.